Узган төндә Яшел Үзән шәһәренең Ленин урамындагы 39-нчы йортта көчле шартлау булган. Урында безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Шартлау шул кадәр көчле булган, йорттагы барлык тәрәзәләр диярлек кисәкләргә бүлгәләнгән. Вот эти все вот окна, вплоть до второго этажа, я не знаю, как нас Бог миловал, все окна выбиты, все машины, которые были припаркованы, они, соответственно, все получили повреждения, ну, пускай там где-то побольше, где-то поменьше. Йортта яшәүчеләрне эвакуацияләргә коткаручылар килеп җиткән. 90-га якын кеше 30-дан артык техника ярдәмендә эшне тиз тоткан. Шартлау үзәге 7-нче каттагы фатирга туры килә. Йортта яшәүчеләрнең әйтүләренчә, анда 80 яшьлек пенсионер ир яшәгән. Картның соңгы вакытта сәламәтлеге дә нык какшаган. Күршеләре газны ачып куеп, үзенең гомерен чикләргә уйламады микән дип фаразлый. Он недавно похоронил свою жену, ну, то есть сосед уже в возрасте, ему уже за 80. Ну, я сама не видела, ну, как говорят соседи, что он выпивал периодически, мало ли. Может быть, там уже сыграл роль его возраст, чрезмерное употребление алкоголя. Коткаручылар төнлә ир кеше гәүдәсен табып алганнар. Ул шушы пенсионер булырга мөмкин. Республиканың тикшерү комитеты тикшерү эшен кузгаткан. Тагын 7 кешенең зыян күргәне ачыкланган. Барысы да төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Калган кешеләр эвакуацияләнгән. В основном люди разъехались по своим родственникам, тем, кому некуда было ехать, размещены в санатории города, обеспечено горячее питание. Коткаручылар йортның торышын тикшергән. Төп нигез тәртиптә ишелү куркынычы юк диләр. Истәмә тикшерүләр башланган. Йортны шикләп алганнар, кешеләрне үткәрмиләр, газны өзгәннәр. С утра комиссия Министерства строительства и ТГП, стройнадзор придут обследование, и затем будет принято решение, можно ли возвращаться в квартиры и когда. Шартлау факты буенча тикшерү комитеты җинаять эшен кузгатты. Гадәттән тыш хәлнең барлык шартларын да ачыкларга кирәк. Әлегә кадәр йорт территориясендә гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Алексей Уразайкин, Наил Хаҗипов, Яшел Үзән.